Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Күңел жылысын қошып. 3 ел бәлем, Аллатырға елі болсын деп. Түбән Камалы хәрбиләргә 300 пар ұйық баш бәйләгән. Кышкы чорда шәһәр юлларын җыештыру инвалидлар 10 көнлегенә әзерлек, эшлекле дүшәмбедә көнүзәк мәсьәләләр каралды. 1 декабрьдән да соңга калмагыз. Түбән Камалларга солым түләү вакыты якынлашуын искә төшерәләр. Бәйрәм елдан-ел киңрәк кула җәя. Аларга мирас итеп бирелә бит инде. Ценный бит инде бу. Бөтен туганнарга очрашалар шушы бәйрәмдә. Кылмакчы авылында каз өмәсе бәйрәме гөрләп үтте. Милли тәрбия 49-нчы балалар бакчасында борынгы юланы сәхнәләштерделәр. Түбән Камалы хәрбиләргә 300 пар ұйық баш бәйләгән. Өлешчә мобилизация башлангач, солдатларга шулай ярдәм итәргә булган. Егетләрнең аяклары өшемәсен ди шәһәрдәш. Балачакта үзенә ұйық баш бәйләгәнгә һөнәр онытылмаган. Җепләр белән волонтерлар ярдәм итә. Бер партияны әзерләп җибәрә, икенчесенә йомгакларны алып киләләр. Волонтер белән безнең төшү-төркем очрашты. Күзәнәк артыннан күзәнәк, Түбән Камалы өендә 1 минутта тик утырмый, солдатларга җылы ұйық башлар бәйли. Ил буенча өлешчә мобилизация башланып, кемнең улы, кемнең кияве, кемнең әтисе хәрби өйрәнүләргә алынгач, бу афәтнең бөтен кешелек башына төшүен аңлап, кулыннан килгәнчә ярдәм итәргә тотына. 3 ел бәлем, Аллатырға елі болсын деп. Җепләр белән волонтерлар ярдәм итә. Бер партияны әзерләп җибәрә, икенчесенә йомгакларны алып киләләр. Ничек тә булыша алуыма шат ди Түбән Камалы. 300 пар носки булды. Рәмзия Мустафина 93-нче балалар бакчасында сакчыда булып эшли. Анда да хәйрия эшендә катнаша. Хәрбиләргә маскировка шелтәрләре үрәләр. Түбән Камалларның иң зур теләге илләр тыныч булсын. Кышкы чорда шәһәр юлларын җыештыруга 123 берәмлек техника җәлеп ителәчәк. Шуларның 66-сы эшкә тулысынча әзер, калганнары ремонт һәм техник хезмәт күрсәтү уза. Бу вакытта җитәкчеләрнең эшлекле дүшәмбе утырышында башкарма комитет җитәкчесе Ринат Шакиров белдерде. Киңәшмәдә башка мәсьәләләр дә күтәрелде. Киләсе атнада Түбән Камада инвалидлар декадасы башлана. 10 көн эчендә 200-дән артык чара уздыру планлаштырыла. Өстәвенә ташламалы бәяләр белән чәч тарашхана һәм мунча хезмәтләре күрсәтү буенча традицион акция узачак. Әйтергә кирәк, бүген шәһәр һәм районда 16 меңнән артык физик мөмкинлекләре чикле кеше яши. Шул исәптән 1061 бала. 7 көн калды. Түбән Камалларга солым түләү вакыты якынлашуын искә төшерәләр. 1 декабрьдән да соңга калмагыз. Хәбәрнамәләрне алу һәм түләү өчен физик затлар өчен шәхси кабинет сервисыннан, дәүләт хезмәте порталыннан файдаланырга яки паспорт белән күп функцияле үзәккә барырга була. Шулай ук операцияны банк бүлекчәләрендә, терминаллар, онлайн банклар һәм Россия почтасы бүлекчәләрендә аша башкарырга мөмкин. Арина Кияшка «Голос дети» проектының финалына чыкты. Өстәмә турда Түбән Каманың яшь җырчысы телевизор караучыларның иң күп тавышын җыйды. 40,9%. Туры эфирда Арина «Вечная любовь» җырын башкарды. Соңыннан Түбән Камалы үзенең телеграм-каналында тамашачыларына рәхмәт белдерде һәм җиңүле чыгышыннан соң беренче хис кичерешләре белән уртаклашты. Конкурсның финалы киләсе җомгада 28 ноябрьдә узачак. Анда 9 бала ярышачак. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең WhatsApp номеры 8917 90 73 077. Беренче суыклар җитү белән авылларда каз өмәләре гөрли. Элекелектән күмәк эшкә күршеләр, туган-тумачалар белән бергә тотынганнар. Кылмакчыда борынгы юланы саклап, бүген дә зурлап үткәрәләр. Бәйрәм елдан-ел киңрәк кыла җәеп, быел республика күләмендә оештырыла. Ашлы эшле һәм җыр биюле юладан безнең хәбәрчебез репортажы.
Зиннур һәм Василия Фазидиновларда зур бәйрәм козымәсе. Гаилә 40 кыш үстергән. Аларны эшкәртеп өлгерү өчен оста куллар күп кирәк. Туганнар, күршеләр, республиканың төрле районнарыннан килгән кунаклар. Бәйрәмнән беркем дә читтә калмый. Һәркемгә эш җитә. Элек әниятиләр белән йөрдек инде. Әтиләр суялар иде, әниләр йолкыйлар иде. Без шунда канат кавырыйлар, сыдыра идек инде. Аннары бит инде ул үскәч үзебез шулай йөри башладык. Bizim балаларга мирас итеп бирелә бит инде. Ценный бит инде бу. Бөтен туганнарla очрашалар шушы бәйрәмдә. Классташлар, бер яшьләгән кызлар. Шу хәлле күңелле үтәбез дә бәйрәмнәр. Өмәшиләрнең иң кечкенәсенә 3 яшь булса, иң өлкәненә 100. Айсия Файзетдинова өмә тәртибе белән яхшы таныш. Балаларны канат сыдырырга өйрәтә. Әйтегез әле, класс кавырыя хат язырга гына ярый микән? Юк. Әйе балалар, класс кавырыя хат язырга гына ярамый. Аны исраф итмичә, әрәмшәрәмчә. Сыдырасыз инде. Класс кавырыяннан бик күп әйберләр ясарга мөмкин икән. Козымәсе муллык бәйрәме. Кылмакчыда ул 4нче ел рәттән җыр биюләр, уеннар белән үрелеп бара. Кунакларны милли ризыклар белән сыйлыйлар. Иң тәмлесе коз майы белән майланган куймаклар. Халкыбыз шушылай яшәсен, гореф-гадәтләр саклансын, теле саклансын, динimiz саклансын. Менә шул теләк сезгә барыгыз. Бәйрәм белән барыгыз. Казлар бүтән халыкта бардыр инде. Кайда да үстерәләр инде аны. Кайда да буалда җыялар. Юлкылар да дигән. Ләкин татар халкына моны бәйрәм нашыл оештырып, матуритет үткәрә алу башкаларга үрнәк бу. Менә шундый бәйрәмнәр оештырга, аның дәрәҗәсе үсә, бик алар кирәк. Менә монда бик яхшы кешеләрнең кәефләре, менә нык әзерләнгәннәр. Йыланың иң күңелле күренеше өмәшиләрнең кыш түшкәләрен көянтәгә асып шишмәгә төшүләре. Балалар исә каурый сибә, казлар киләсе елга да күп булсын өчен. Безнең апаларыбыз күреп торасыз, чишмәдә казларны чайкыйлар, юалар. Яшь кызларыбыз киянтә белән аларны киянтәгә элеп, аларны хәзер авыл халкына күрсәтеп, менә инде матур казлар бит инде безнең майлык, муллык символы булып торган элек-электән шулай бит. Ә инде татарның ул горурлыгы булса, өстәлләрнең күрке ул безнең казларыбыз. Шуңа күрә менә нинди матур искиткеч процесс. Кылмакчы 3 милләтле авыл. Монда татар, рус, чуаш халкы дус тату яши. Алар кунакларны үз нәселләре, көнкүреше һәм гореф-гадәтләре белән таныштырды. Бу авылда 4 нәсел булган. Менә шул 4 нәсел барысы да туганнашып, иләнешеп, кияүгә чыгып бар да туганнашып биткән инде. Мин бәләкәй чакта безгә кунакка йөршәләре, Николай абыйлар, Василий абыйлар, мин аларны безнең туганнар дип уйлыйдым. Менә үсеп җиткәч кенә менә шул серне белдем, что алар просто шулай дус булган икән. Осталык дәресләре, коз тәпие, зоопаркы, интерактив уеннар, ярминкә, танылган җырчылар катнашындагы зур концерт, этнофестиваль кунаклар өчен бай эчтәлекле программа әзерләгән. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Васил Габдулгаязов Шейхразиев исеменнән котлыйм, тәбриклим. Бу бик матур бәйрәм. Татарстан җирлегендә, татар дөньясында коз өмәләре елдан-ел киңәя. Сәхнәгә коз өмәсен оештыручылар да чакырыла. Мәдәният өлкәсе хезмәткәрләрен көчле алкышларга күмделәр. Һәрберсе зур хезмәт куйган. Татар халкының башка бәйрәмнәре кебек коз өмәләре бердәм итә. Менә шуның белән кыйммәт тә әлеге күркәм йыла. Альбина Вәлиева, Гөлназ Җаббарова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Әби бабайлардан сакланган борынгы йолага мәхәббәтне балалар бакчасыннан ук тәрбиялиләр. 49-нчы мәктәпкәчә мәгариф учреждениесендә коз өмәсе бәйрәме узды. Барысы да чынбарлыктагыча. Кечкенә түбән камалар коз эшкәрттеләр, җырладылар, бийделәр, гореф-гадәтләрне күрсәттеләр. Матур итеп әзерләнгән декорациялар һәм нәни артистларның оста уйнаулары тамашачыны битараф калдырмый. Бәйрәмнең кайбер мизгелләрен бергәләп карыйк.
Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.